Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студия Далина Валиева, исәнмесез? Барысы да авырулар белән элемтәгә керү нәтиҗәсе. Чаллыда COVID-19 белән авыручылар саны 6-га артты. Өстәмә урыннар. Коронавирус белән авыручыларны Тукай район хастаханәсе һәм ашыгыч ярдәм хастаханәсе дә кабул итә башлады. Эш гырли. Раскольников урамыннан элеватор тауына хәтле юл төзелә. Объект кайчан әзер булыр? Эльвина Андрова белеште. Чаллыда узган тәүлектә COVID-19 белән зарарлануның 6 яңа очрагы ачыкланган. Татарстанда бу диагноз 54 кешедә расланган. Республика оперштабы мәгълүматлары буенча зарарлануның барлык яңа очраклары да авырулар белән элемтәдә булу нәтиҗәсе. 3 июньгә Татарстанда COVID-19 белән авыручыларның гомуми саны 3351-гә җиткән. 30 кеше госпитализацияләнде, тагын 24 җиңел яки симптомсыз формада дәвалана. Пандемия башланганнан бирле Чаллыда 516 кеше коронавирус инфекциясының яңа формасы белән зарарланды. 54 кеше арасында 2 бала бар. 23 кеше 30 яшьтән алып 50 яшькә кадәр һәм 10 кеше 60 яшьтән алып 70 яшькә кадәр, 11 кеше 70 яшьтән 80 яшькә кадәр һәм инде 5 кеше 50 яшьтән 60 яшькә кадәр һәм 3 кеше 18 яшьтән алып 30 яшькә кадәр. Чаллыда зарарланган пациентлар өчен өстәмә 2 госпиталь барлыкка килде. Авыруларны кабул итү Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгы буйрыгы нигезендә 1 июньнән башланды. Өстәмә рәвештә 80-нан артык койка урыны барлыкка килде. Шуларның 11-е БСМПда һәм 70-е Тукай район үзәк хастаханәсендә. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. 1 июньнән Тукай район үзәк хастаханәсе зарарланган пациентларны кабул итә башлады. Бүген монда COVID-19 белән 27 пациент дәвалана. Авыручылар белән медучреждениенең терапия, неврология һәм хирургия бүлекләре эшли. Барлыгы 70 койка урын ачыкланыштырыла. Алар безнең эш отделениендә ятачак. Пока менә беренче партиядә без 27 кеше кабул иттек. И калган отделениеларда безнең кислородный развязкалар үткәч, вакытта уже ул палаталарына, отделениеларына без больнойлардан тутырабыз. Медицина персоналы сменалап эшли, уңайлыклар өчен хастаханә эчендә кунакханә дә бар. Хәзерге вакытта пациентлар белән 16 хезмәткәр эшли. Эш сменасы тәмамланганнан соң табиблар кунакханәдә 2 атналык самоизоляциядә булачак. Хезмәткәрләр вируска каршы куркынычсызлык чараларын түгел үти. Шуңа да район үзәк хастаханәсендә хезмәткәрләр җитми. Первая группа, считайте, 16 человек, они через 2 недели должны будут уйти. Они уходят на изоляцию еще на 2 недели. Считайте, они на работу не выходят, и уже сразу нам их незамена нужна. А если еще дополнительно откроем, нам еще нужно будет. Медикларга вакытлыча торак, туклану һәм саклану чаралары белән бирергә вәгъдә итәләр. COVID-19 белән зарланган пациентлар өчен өстәмә госпиталь БСМПда да барлыкка килде. Хәзерге вакытта анда 11 койка урын бар. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Яшьтән алып 16 яшькә кадәрге балалы гаиләләр беренче түләүләрен алдылар. Июнь айыннан башлап Чаллыда әлеге финанс ярдәмне 60 меңнән артык гаиләгә күчерделәр. Россия пенсия фонды идарәсе мәгълүматларына караганда, бер көн эчендә 900 миллион сум акча түләнгән. Финанс ярдәмен алу өчен шәһәрдәшләребез дәүләт хезмәтләре порталында гариза калдырырга яки пенсия фондына мөрәҗәгать итә ала. Шулай ук 1 июньнән 3 яшьтән 7 яшькә кадәрге балалары булган гаиләләргә түләү өчен гаризалар кабул итәләр. Гаризаны 1 октябрьгә кадәр тапшырырга кирәк. Бу максатларга Россия һәм республика бюджетыннан 1,5 миллиард сумнан артык акча бүлеп бирелгән. Бер ай эчендә Татарстанның Росреестры ташламалы ипотека буенча 288 килешү төзелгән. Республикада елына 6,5% белән ташламалы ипотека эшли. Ул яңа торактан алынган фатирларга 20 елга бирелә. Программада ипотеканың быелның 17 апреленнән 1 ноябрьгә кадәр рәсмиләштергән кешеләр катнаша ала. Кредитны түләп бетергәнче еллык процент ставкасы үзгәрми, беренчел кертем торак бәясенең 20%-ын тәшкил итәргә тиеш. Әлеге программа буенча торак алучыларның иң күбе Казанда һәм Чаллыда теркәлгән. Зәбистәсендәге театр паркы чүп-чарга күмелгән. Төзекләндерү эшләреннән соң бу территорияны шәһәрдәшләр тиз арада яратып өлгерде. Балалар майданчыклары, уңайлы җәяүлеләр зоналары, ял итү һәм спорт белән шөгыльләнү өчен менә дигән урын. Әмма реконструкциядән соң 1 елда узмады, территория ташланды хәлгә килә башлады.
Буш шишелер, тәмәке төпчекләре һәм башка чүпчәр. Шәһәрдәшләребез биредә инде күптәннән җыштыру үткәрелми дип. Коммуналь хезмәт күрсәтүчеләргә берничә тапкыр мөрәҗәгать итү нәтиҗә китермәгән. Наталья Бондарева паркка баласы белән даими рәвештә килә. Ел буе биредә шәхси гигиена чаралары, спиртлы эчемлекләр шешәләре аунап ята ди ул. Говорили то, что уборка территории 2 раза в день происходит. Уборка по факту не происходит. У меня очень много фотографий есть, которые я отправляла. Как бы проблема не решается. Здесь были с исполкома даже. Они говорили 2 недели назад, что вот эти все проблемы решат. Эти проблемы не решились. Бу паркка өлкәннәр дә ял итәргә килә. Кичләрен монда йөрү куркыныч, еш кына исерек хәлдәге яшьләр күренә дип зарланалар. Пиво пьет, иногда и водку пьет, иногда совсем плохое занимается тут. И девки тоже так же, и парни. Молодежь вечером гуляет, здесь 14-15 лет, вон уже качели сломали, сколько висит. Уже 2 недели висит, не делает никто. Вечером, да, очень шумно. Ну и вчера вот и драка здесь была, милиция приезжала. Бу паркның чисталыгы һәм тәртибе өчен җавап бирүче Горзеленхозда территорияны көненә 3 тапкыр, атнасына 7 көн җыештыралар дип хәбәр иттеләр. Әмма чаллылар моның белән килешми, чүп-чар таулары киресен исбатлый. Халык бу проблемага игътибар итүне һәм паркка сакчылар куюны сорый. Эльвина Андрова, Диана Малярова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Темп заводы зарарлы мәддәләрне бетерү буенча план әзерләгән. Экологлар 5 предприятиянең икесендә тәртип бозу очракларын ачыклаган. Тикшерү Тукай районы һәм Чаллы халкы мөрәҗәгате нигезендә уздырылды. Бу хакта Татарстан хөкүмәте йортында узган брифингта Республика экология һәм табигый байлыклар министрлыгының беренче урынбасары Фаяз Шакиров хәбәр итте. Әлеге территориядә федераль һәм региональ әһәмияткә ия булган объектлар урнашкан, предприятиегә карата атмосфера һавасын саклау кагыйдәләрен бозу мәддәсе буенча административ чаралар кабул ителгән. По статье 8.21 Кодекса административных правонарушений были приняты административные меры. По заводу «Темпа» также и Росприроднадзор проверял. У них тоже есть результаты проверки. И в настоящее время по всем нарушениям, тем предприятиям, которые расположены на этой территории, выдано предписание. Шакиров сүзләренчә, эшләрнең төгәл вакытын күрсәтеп, оешма план төзегән, документы җирле халык белән килешелгән. Шулай ук санитар-экологик 2 айлык буенча йомгаклау узды. Дәвамында Татарстан Республикасында 3131 хукук бозу очрагы ачыкланган. Барлыгы 5 миллион 300 мең сумнан артык штраф салынган. 2019 елның шул ук чорында 2 мәртәбә күбрәк тәртип бозу очрагы теркәлгән булган, штраф суммалары 4 тапкыр күбрәк, 23 миллион сум тәшкил иткән. Чаллыда Раскольников урамын төзү эшләре башланды. Элеватор тауы ягына яңа юл салачаклары, машиналары йөрү өлеше 4 полосалы итеп планлаштырылган. Объектны кайчан төгәлләргә тиешләр хезмәттәшем Эльвина Андрова сөйләячәк. Юл порт урамы аша Нариманов урамына кадәр бара. Төзелеш 27 майда башланды. Хәзер биредә техника эшли. Пока жир эшләрен генә алып барабыз. Монда жир эшләре, 120 мең кубометр жир җитми безнең хәзерге вакытта. Шуның белән генә проблема булмаса, бүтән проблема объектта күренмәй. Ливневой канализация башладык. Бүтән эшләр пока алып барылмый. Төзелеш мәйданчыгындагы бердән-бер проблеманы мөмкин кадәр тизрәк шишәргә тырышалар. Төзүчеләр заказчыга да, шәһәр хакимиятенә дә хатлар язган. Бу мәсьәлә алдындагы атна ахырына хәл ителергә тиеш. Бу юлны төзүгә 450 миллион сумга якын акча бүлеп бирелде. Юл һәр якка 2 полосалы булачак. Финанслау проблемалары булу сәбәпле җирле юлларның төзелеше әлегә билгесез. Төзүчеләр эшләрне 10 октябрьгә тәмамларга тиеш. Эльвина Андрова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. В питомнике «Березка» широчайший ассортимент плодово-ягодных и декоративных растений. Успей выбрать лучшее. Приезжай в питомник «Березка». Теперь и возле ленты 310033. Болгарская ведунья – дипломированный специалист. Высокоэффективный старинный заговор от пагубных пристрастий по фото. Приворот – возврат любимых людей. Благодарность после результата. Запись по телефону в Челнах 21 65 06.